Быйыл да ойосуз болашак. Грипп вирусы бик ауыр килә ел сайын. Грипп вирусының яңа түрі ашыкланған. Вакытсыз китә балалар табибы иммунологы Тамара Латышева вафат. Вәгәзләр башкаша укылашак. Жымға вәгәзләре татар телендә булашак. НТР каналы үзешін дәвам етті. Сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз студияда Лилия Зардинова. Хайырлы кеш. Түбән Камада балалар табибы иммунологы Тамара Латышева вафат. Югары квалификацияле белгеч беренчеләрдән булып, еш авырый торган балаларны дәвалауга алынган. Коткарган сабыйларның ата-аналары әле бүген дә аңа рәхмәтле. Әмма Тамара Латышева үзе авыру булган. Хезмәттәшләре табип белән балалар хастаханәсендә хушлашалар. Ул Волгоградта җирләнәчәк. Аңа нибары 56 яш булган. Грипп сезоны әле башланмаган, әммә табиплар түбән камалларны сак булырга чакыралар. Белгечләр фаразлавынча, быел да вирус аяусыз булачак. Ул гадәттә сөйләшкәндә, төшкергәндә, йөткергәндә иярә. Аны аеруча балалар, йөкле хатын-кызлар, өлкәннәр авыр кичерә. Авырыны йоктырмас өчен гади кагыйдәләрне дә үтәү җитә икән. Грипп яки башка йогышлы ауруларны электро куркынышы гадәттә күзен һәм кышын арта. Бу вакытта без күп вакытыбызны бина эчендә җилләтелми торган бүлмәләрдә үткәрәбез. Ә һавасыз бүлмәдә вируслар тиз урши. Грипп вирусы бик авыр килә ел саен. Елдан ел 90% авырткан грипплы кешеләр пневмонияларга китә. Үлемгә хәтле китерә торган ауру. Ауруны айруша балалар, ауырлы хатын-кызлар, үлкеннәр ауыр кишерә. Шуңа да белгечләр аңа каршы алдан ук чарасын күрергә, прививка ясатырга киңәш итә. Әйтергә кирәк, гриппка каршы вакциналар һәр елны яңартыла. Төп кагыйдәләр кулларны җуырга, битләрне җуырга, транспортларда йөргәннән соң яңадан салфеткалар белән кулларны обрабатывать итәргә. Әле уңайдан Түбән Камалларында әйтер сүзләре бар. Сәләмәтлекне сакларга иң беренче. Сәләмә иммунитетың булса, но әгәр дә алай булай грипп ашаган ни булса, арбидолны кулланганым бар. Арбидол бик нык ярдәм итә. Организм үзе сакларга тиеш аның белән. Организм сакларга тиеш. Инме иммунитет бар, организм кичле ул саклана. Җәкенең витаминнар күбендә ашаганга тырышабыз. Эпидемия чорының башлану вакыты һава торышы белән бәйле. Белгечләр киңәш итүенчә, прививканы грипп сезоны башлануга 2-3 атна алдан ясатырга кирәк. Медицина учреждениелары тиешле күләмдә вакциналар белән инде тәэмин ителгән. Сакланганны Алла саклар ди табиплары. Гриппка каршы прививка ясату сентябрьдән башлана. Моның өчен шәһәрдәшләргә үзләре теркәлгән хастаханәгә мөрәҗәгать итергә кирәк. Шулай ук профилактик чаралар балалар бакчалары, мәктәпләр һәм эш урыннарында да үткәреләчәк. Гөлия Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Шулман урамындагы 15-нче йортта янгын чыга. Чакырылган машина 5 минут эчендә килеп җиткән. Бәхеткә йорт хуҗасы зыян күрмәгән. Ә менә фатир тулысынча диярлек янган. Ачыкланганча, башта аш бүлмәсе яна башлаган. Бәдрәф юыны бүлмәсе һәм зал төтенгә күмелгән. Фатир хуҗасы айнык булган, әмма берни дә аңлата алмый. Хәзерге вакытта тикшерү бара. Янгын чыгу сәбәпләре арасында төзек булмаган электр чыбыгы ут белән саксыз куллану. Ярышлар, уйыннар, артистлар чыгышы. Түбән Камада чираттагы йорт ишегалды бәйрәме узды. Чарага шәһәр башлыгы да килеп, рәхмәт хатлары тапшырды. Толарак алдагы материалда. Әлеге көйгә балалар гына түгел, олылар да биергә әзер. Сәбәбе дә бар. Лесная урамындагы 1-нче һәм 5-нче номерлы йортлар ишегаллары тулысынча яңартылган. Әле кайчан гына тузган юллар буенча йөрүче машиналар һәм кешеләр өчен тигез итеп салынган асфальт хыял гына була. Газоннарны шулай ук чәчәкләр бизи. Әйтергә кирәк, ишегалларны төзекләндерүдә халык та зур өлеш кертә. Ә өр-яңа мәйданчыкта сабыйлар көн озын уйнарга әзер. Санамыш, су ташу тасмаларны чырлау һәм башка уеннарда балалар теләп катнаштылар. Бу көнне алар өчен батутлар эшләде, хәтта түләүсез туңдырма да өләшенде.
Рахмет бек зор. Үзгәрешләр күп. Бу асфальт бетен бигрәк нарматур болды, шәп болды. Машиналар жүре алмыйча, җәй кешеләр жүре алмыйча интегәләр. Су шалла багадыр янына, әз генә яңгыр ялта. Шуа күдә рәхмәт салам. Бу бәйрәмне без күптән көттек. Балалар да, әниләр дә, балаларыбыз рәхәтләнеп ясак, чай эчеп алабыз. Әниләрбез матур-матур скамьяләрдә утыралар. Әсәхнәдә тамашачылар өчен Илхам татар эстрада ансамбле артистлары чыгыш ясады. Ишегалларның ни дәрәҗәдә үзгәрүен күрергә дип Түбән Кама муниципаль районы башлыгы да килде. Айдар Мешин йорт идәресе алдынгыларына, беренче төзүчеләренә рәхмәт хатлары тапшырды. Мондый төзекләндерү эшләре шәһәрнең башка урыннарында да бара. Исегезгә төшерәм, быел барлыгы 100 ишегалды яңартылачак. Моның өчен 500 миллиардка якын сум акча бүлеп бирелгән булган. 12 августтан Татарстандагы барлык мәчетләрдә җомга вәгазьләре татар телендә генә барачак. Моның турында республика мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җиткерде. Беренче мәртәбә әлеге тәкъдим 10 ел элек бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре тарафыннан ясалган. Кайбер мәчетләрдә җомга вәгазьләре рус телендә генә бара, татар теленең юкка чыгу куркынычы бар дигән фикердә алар. Телне белмәүчеләр өчен махсус курслар ачылачак. Әлеге карар башка төр вәгазьләргә кагылмый. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Бүйек Болгар фестивалендә Улта гасыр балалар дөньясы мәйданчыгы эшләячәк. Биредә малайлар һәм кызлар тышаулы атлар, читәнме, бүзме, шүлмәк уены, әйлән, бәйлән кебек борынгы гасырлар уеннарында катнашачаклар. Моннан тыш кызлар тәкыя уйруу серләренә төшенәчәкләр. Шулай ук балалар кылыч белән сугышларда уктан ату һәм башка ярышларда үзләрен сынап караячаклар. Милли мәдәниятебезне көндәлек киемнәрдә чагылдыру соңгы арада популярлаша бара. Уңышлы эшләп килүче проектларның берсе татарча кыжыл. Аңа нигез салучы Уфа шәһәрендә яшәүче дизайнер Мира Рәхмәт. Ул татар милли бизәкләре төшерелгән заманча киемнәр җитештерә башлый. Аңа Мәскәү шәһәрендә яшәүче пиар-менеджер Айгөл Сыңгатулина кушыла. Алар җитештергән киемне татар эстрада йолдызлары Англия, Вьетнам һәм башка чит илләрдә яшәүчеләр дә кия. 17 августта Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көне узачак, ул әдәби музыкаль кичә белән башланып китәчәк. Шигъри спектакльдә тамашачылар Татарстан язучылары һәм шагыйрьләре әсәрләре белән танышырлар. Шулай ук Абдулла Тукай, Муса Җәлил, Рөстәм Кутуй, Тимур Алдошин һәм башка шәхесләр шигырьләре дә яңгыраячак. Чарада телевидениесе алып баручы Ләйсән Дусаева, яшь артистлар Рөстәм Әхмәдиев һәм Айдар Шәрәфетдинов катнашырлар дип көтелә. Бүгінгі мені шулар. Милия Зардино сізнің білен ертеге қадар сабылашам. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә Түбән Камада аязучан болытлы көн көтелә. Көндез температура 32, төнлә 21 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җил көньяктан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.